İsənlərmisiz, sağlarmısız? Nihayət uzun-uzaq kanikullardan soň Showbiz tapşırığı efirdə. Hamanın alıb baruşusu men Güllən Səfərova. Lakin Showbiz tapşırığı bizning bir neqadar o'zgarishlar kechirdi. Endi bugundan biz sizga har atnada unliq taqdim etashamiz. Lakin әлеге unliq birinchilikda populyarlik bilan beyli tugil. 10 jirchini bir tema beylab turashaq. Bugungi temamiz ol fobiyalar. Kim narsadan qo'rqa, kimning narsadan qutishiga. Aytamiz bu turda birgalashib silashik. Psixologlar fikrincha qo'rquv kishining tigiga esa bu aybirni aylana-tirani durust qabul etmay natijasida borliqqa keladi. Ham qo'rquvdan qutulish uchun fobiya bilan ko'zga-ko'z uchrashishga kerak ekan. Mana shu ishroqdagina fobiya butunlay yo'qqa chiqarga salatli. Bizning Totar estradasi yulduzlari narsadan qo'rqqanligin hozir men sizga borisida silarman. Bizning qo'rqoqlar hit paradidan jirshi Elmira Suleymanova boshlab jibara. Ko'ngil qishim deb jirlovchi Suleymanova boqsang shinliqda qushlardan bekni qo'rqa ekan. Albatta bu ratga qoz bilan urdak kirmay, tekina kichkinagina shibidanda Elmiraning quti olina ekan. Jirshini shakllantiruvchi tog'in bir aybiru lift. Bir topqir Elmira kinodan liftning uzilganini ko'rgan. Ham shundan beri jirshi bir o'zigina liftga kirishga qo'rqa ekan. Balqib yanıgan yıldızlarga qarab uyandılar devge hisselerim. Kızıgı jiller alıp geldi mina şeşlerinin tanış hislerim. Yolğuşlarım bulsa tüze-tüzün Yoğalttım meni bəxit aşkışın Uqqınlarga düştüm çığa almayım Susçı mena süyüp asqışın To'qqizinchi o'rinda bizning bir necha tanilgan kishi ham ularning barisini bir narsa birlashtirib turadi. Bu yil bizning yilon yili ham shundoqdan turli banketlarda, majlislarda yilon bilan biyuvchi qizlar shoxti populyarlashib ketdi. Lekin mana bizning jirchilar bizgina yilon deyuga bekni qo'rqalar. Rishod Fozliahmedov, Olina Safiyulina, Zulfa Dinurov bir tovushdan yilondan qo'rqamiz deb javob berdilar. Turli majlislarda yep-yosh qizlarning yilon bilan biyuvin ko'rib shoq qotam. Men ularni tutuvgina tugul, hatto qorarga da qo'rqam deb sili jirshi Olina Safiyulina. Amna Zinurov iptash bilan Fozliahmedovni esa yilonning yuvish, tankali tani qo'rqita ekan. Baqşalarda meni yürüyüm, singa şeşekler ezilim. Bak şeşek atqanı şımır, şav şeşekte akı sirin. Bak şımırta akı sirin, qaysını misin abirim. Bak şımırta yak siringe, min qaşık bulab yerim. Bak şımırta akı sirin,
гашык булып йөрим. Урамнарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Акшымыр тавакы сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымыр таяк сирингә, мин гашык булып йөрим. Акшымыр тавакы сирин, мин һаман сине эзлим. Акшымыр таяк сирингә, мин гашык булып йөрим. Qaysi җырчылар нәрсәләрдән курка темасын дәвам итә. Фобияләр хит парадының 8нче урынын без Илдар Әхмәтовка бирә алабыз. Беренче карашка шын авыл егете Илдар бер нәрсәдән дә курыкмый кебек. Тик баксаң исә ул янгындан бик нык курка икән. Һәм әлеге куркуаның нәкъ менә бала чагыннан килә. Илдар кичкенә вакытында аларның хуҗалыгында янгын чыккан. Әти-әнисенә, үзенә, иләренә бернинди зыян килмәсә дә, бүтән каралты, мунча ише нәрсәләрдән берни калмый янып беткән. Һәм менә шул көннән башлап Илдарның күңеленә ут бик куркыныч афәт икәне кирип калган. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышны узатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә шәшкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Эт кешенең иң тугры юлдашы диюгә карамастан күпләр этләрдән курка. Мәсәлән, Диләрә Элалетдинова һәм Ленар Сәйфиев та бу өлкәдә искәрмә түгел. Сәйфиев кичкенә чагында аны эт тешләгән һәм шул вакыттан ул этләрдән курка башлаган. Ләкин хәзер үсә бара, мин ничектер бу куркуымны җиңәм дип сөйли Ленар үзе. Гомумән Ленар Сәйфиев фикеренчә бу дөньяда бер нәрсәдән дә куркып яшәргә кирәкми. Бары тик Худайдан куркыгыз дип сөйли Ленар. Сиңа бик ярак, син миңа бик кирәк. Нур булып, җыр булып, үреләм җаныңа. Бер күсәм танырмын, бар бер табармын. Елларны иярләп, ачып кил яныма. Гомер җитсен сине таныр өчен, гомер җитсен сине табыр өчен. Көтәрмен мин гомер буе табылгына. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм, сулышын алганда. Афакларда томан таралганда. Көтәм сине көтәм, йокыга талганда. Көтәм сине көтәм, уянып барганда. Көтәм сине көтәм,
etip yazarman. Vədə birsən əgər birgə qalırğa, günlər jitsin seni yazarışın, tünlər jitsin seni nazlarışın, yaratırman ömür boyu tabılğına. Kütəm seni kütəm, yuxuğa dalğanda, kütəm seni kütəm, uyanıb barğanda, kütəm seni kütəm, sulaşım alğanda, afaqlarda tuman paralğanda. Fobiyalı hit paradını olğa taba devam etib 6-cı pozitsiya. Siz bilesizmi? Napoleon Aqtüstəgi atlardan qorxqan. Büyük şair Yesenin militsionerlardan. Əgər jırşı Gülnaz Sultanova ise qora taraxandan qorqa ekan. Fəndə taraxanlardan qorqu blatofobiya deb atalar. Sultanova taraxan ko'ruga shinab jibaruun, qoyadir yugura başlauun o'zi da anlatib bera olmay hatta. Sultanova qorqatırsın, biz onun klibine ko'shik. Ay nurların bülek gider idim, ay nurların kolga tutalsam, sanduğaşnın jırın jırlar idim, dan jırların eğer tutalsam, senin yürüyen yollarına gül şeşekler düzer idim, yefek matur şeşlerin şeşlerinle jilday nazlar idim, jiller bulup ışıp gitalsam, senin yürüyen yollarına gül şeşekler düzer idim, yefek matur şeşlerine seylen belen dizer idim. Yazmışımны bule gider idim, көңіліңе кіріп buralsam, yüreğimni üzüp yürür idim, senin bilen birge bulalsam, senin yürüyen yollarına gül şeşekler düzer idim, yefek matur şeşlerine senin yürüyen yollarına gül şeşekler düzer idim, yefek matur şeşlerine seylen belen bizer idim. Yefek matur şeşlerine seylen belen bizer idim, yefek matur şeşlerine seylen belen bizer idim. Fobiyalı jırşılar bişligin Elfina Azgamova başlap jiberir. Baksan Elfina apa biyiklikten qorqa ekan. Tağın nersadan qorqasısın degan so'rovga bu dünyada senin nersa sağlap turganını bilmesin. Bor nersadan qorqita deb javob bera Elfina Azgamova. Tek bit bu dünyada ko'ngilli momentlar da yeterli. Mesela 9 fevral günü Unix konsertlar zalında Elfina Azgamova'nın solni konsert programması bulacak. Mana bu ise jırşını bir nechta qo'rqatmay, abar tek biroz qovshatag'ina.
Нәрсә дип әйтим? Әлфинә Згамовага яңа концерт программасында бары тик уңышлар теләп, беренче бишлекне башлап җибәрик. Сине күрсәм шибәрем, яктыралар кишләрем, йөрәгемдә кабыналар хисләрем. Син, аем кояшым, син, җаным җанашым, син икәнсең минем өчен, сайрый торган бәхет кышым. Син, аем кояшым, син, җаным җанашым, син икәнсең минем өчен, сайрый торган бәхет кышым. Bu dünyada нинди генә фобияләр юк. Әгәр дә сез бераз гына булса да рекламадан куркасыз икән, тиз генә телеэкраннар каршысыннан китегез. Чөнки бездә реклама. Фобияләр хит-парадының 4-нче позициясендә Мурат Гайсин. Мурат Гайсинның төп фобиясе ул ширләр. Бераз җирем авырта башласа, бик нык борчыла башлыйм һәм куркам. Шулай якыннарым, туганнарым авыртса да бик куркыта ди ул. Муратны тагын бераз борчыган бер әйбер ул караңгылык. Баксаң, зур Гайсин караңгыда бер үзе калырга курка икән. Һәм гомумән Гайсин ялгызлыктан да куркуын яшерми. Алмаларының иртә өлгергәне, соң өлгерә торган төре бар. Һәрбер алма агачның үз алмасы, һәр йөрәкнең яшерен сере бар. Майда чәчәк аткан алма агачының алмалары пешми көзләрсез. Яшли сөйгән ярны ташламагыз, аннан гомер буе эзләрсез. Чишмәләргә төшеп су эчсәгез, тешне камыштырып салкынын, кулыгызны ят
Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzlersiz. Yaşlı siyen yarını toşlamağız, ondan ömür bu yüzlersiz. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzlersiz. Yaşlı siyen yarını toşlamağız, ondan ömür bu yüzlersiz. Yazlar bilen küzler arasında alma pişetirgan şeyler var. Ustanmağız küzler jitediyet, kışlardan sın tağın maylar var. Mayda şeşek atkan alma ağaçının almaları pişmi küzlersiz. Yaşlı sigen yarını toşlamağız, ondan ömür bu yüzlersiz. Yaşlı sigen yarını toşlamağız, ondan ömür bu yüzlersiz. Ondan ömür bu yüzlersiz. Менә шулай әкрен генә без сезнең белән шоу-biz тапшыруында иң куркаклар ишлегенә якынлашабыз. 3нче урын Мөнир Рахмаевта. Йолдызлыгы буенча су стихиясына керүче шаян булса да, Мөнир Рахмаев судан курка икән. Биек сикереп биесә дә, биеклектән курка икән. Менә шундый парадокс. Әнә ул килә, елмаеп көлә, сыкыланып караган һәрбер күзгә. Куеп бедре чәчен назлы сыйпап, бар дөньяны үзенә җәлеп итә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Әнә ул килә, күңел сөенә, сөеп багар диеп өмет итә. Белсәң иде чибәр шул карашың, күпләрнең йөрәгенә сир итә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Әнә ул килә, атлап өлгерә, без җырлаган дәртле матур көйгә. Нечкә нәзек билен чак уйнатып, егетләр күңелен җилкендерә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Эх, күрәле кызның бер дигәнен, аңа карап бар дөнья көләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә. Ай, нинди чибәр юктыр сиңа тиңнәр, нурлы йөзең сөеләшә.
Birinci orun bik fobiyalar iyasi milyonlar мәхәббәте Rayaz Fasıxovda. Yigit nidən qorqa deysizmi? Rayazga klaustrofobia sözü yaxşı tanış. Ул шын-шынлап кичкенә ябык бүлмәләрдә бер үзе калырга яратмый. Һәм шулай ук лифтта да үзе генә йөрми икән. Шулай ук биеклектән һәм токтан да егет бик нык курка икән. Хәтта гади генә лампочканы алыштырганда да бүтән рубильникларны сүндереп куям дип сөйли Rayaz. Әйе, Rayazдан яхшы электрик чыкмас иде. Ләкин аның каравы Fasıxov меңләгән тамашачы мәхәббәтен яулаган җырчы. Işraşular Yollarımız köpeten ayrılgan Tırmış soğumakları şebelengen Ümit kanatları kayrılgan Ümit kanatları kayrılgan Seni şunday sağındım. Eyde işraşık. Biri kayşanıda meni seniki bulaman Kıyaş indi düşke avuşkan Kullarımdan güller sibilse de Uzak bulmay iken yazmıştan Uzak bulmay iken yazmıştan Ezilemesin kabat şıraşular Üstüne var simani girek Yaşlı hıyalların üzülüp sağınar Elle jüler miken bu yürek Elle jüler miken bu yürek Bir kayşanıda minisini ki bulman Kıyaş indi düşke avuşkan Kullarımdan güller sibilse de Uzak bulmay iken yazmıştan Uzak bulmay iken yazmıştan Bir kayşanıda minisini ki bulmam Kıyaş indi düşke avuşkan Kullarımdan güller sibilse de Uzak bulmayken yazmıştan Uzak bulmay iken yazmıştan Uzak bulmay iken yazmıştan Ezilemesin kabat şıraşular Ezilemesin kabat şıraşular Fobiyalar hit paradının absolut lideri җырчы Иркә. Сәер курку хисе булган кешеләргә Иркәне дә кертергә кирәк. Мишәр кызы нәрсәдән курка икән дисезме? Саны китсә, шактый килеп чыкты аның куркулары.
Мәсәлән, иркә иңгер-меңгер вакытта яки караңгылыкта җиләк җимеш ашаудан курка икән. Имеш, күзгә күренмәс бактериялар, бөҗәкләр организмга үтеп керәчәк дип уйлый ул. Әле бетмәде. Җырчы шулай ук һәр вакыт зур юрган ябынып йоклый икән. Юрган ябынмасам, миңа кемдер карап тора кебек, кемдер мине тотып алыр кебек тоела ди җырчы. Шуңа күрә 30 градус эсседә дә иркә башыннан капланып йоклый. Тагын иркә куркыныч фильмнар, ягъни ужастиклар караудан курка икән. Фильмнар дигәннән иркә күптән түгел генә кинотеатрларда баручы «Жизнь Пи» дигән фильмны карап кайткан һәм сезгә дә карарга киңәш итә. Басылдагы паласаны никтер урман димиләр. Синең шомыртай күзләрең төн йокысы бирмиләр. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Авыл артындагы тауның итәге тулы җиләк, төшемдә син ак күз аты, өстеңдә аппак күлмәк. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына ая кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син Иркәнең киңәшен тоту-тотмау ул сезнең эш. Әмма курку белән көрәшү һәркем өчен кирәк. Курыкмыйча яшәгез. Исән-сау булыгыз. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез. Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.